Юлларда мототранспорт чараларында йөрүче үсмерләр күренә башлады. Әтиәниләр үзләре үк гаепле. Башкаларны кыйрый дип баласына скутер, мотоцикл яисә питбайк алып бирә. Бу транспорт чаралары уенчык түгел икәнен берәү дә онытмасын иде. Шушатна да рейд үткәрдек һәм 3 баланы мото белән эләктереп алып кайттык. Баларның әтиәниләренә 30 мең күләмендә штраф салынды. Мотолары алынды һәм алып кайтып куелды. Үзләренә 535 буенча беркетмәләр төзелде һәм бу балаларның эшләре кызыйнда каралачак инде. Шуңа да балаларның мотоциклларны бу куркыныч үлем уенчыгына биргәнче әтиәниләр уйласыннар идерәк. Узган атнада тиешле документсыз мопед, мотоцикл, скутерда йөргән мәктәп укучылары тоткарланган һәм әтиәниләренә административ беркетмәләр төзелгән. Кайбышта әтиәнисе 14 яшьлек балаларына мото алып бирәләр һәм абыйсынан шәп итеп, бу балалар авыр тәнҗәрә хаталар. Моның өчен прокуратура шушы балаларның әтиәниләренә 151 шәхс һәм 2 буенча уголовный чинята кузгатылды. Бала шага сораган һәрбер уенчыкны шушы үлем уенчыкларын алып бирмәскә иде. Бала шагаларның сәламәтлеге дә һәм алдагы тормышлары шушы әтиәниләрнең үзләренең кулларында инде. Юллардагы иминлек мәсьәләсе һәр вакыт зур игътибар сорый. Дай инспекторлары әтиәниләргә яктылык кайтаручы элементларны да булдырырга куша. Тәүлекнең караңгы вакытында каршыга килүче җәяүлене абайлап бетереп булмый. Яктылык кайтаручы элементлар балаларның киемнәрендә генә түгел, сумка, портфельләрендә дә булырга тиеш. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөсем телевидениесе.